Эфирда Сабад окынлары телевидениесі атна информацион программасында сізні мен Райла Галявинін сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік мүхім темалар турында қысқаша. 95 яшында да егітлер кәйефінде Шәмәрдәндә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны ұлық юбилейін белгіләп үтті. Сарык малын тоту хәзер табышлы. Райондашыбыз Рафаил Павловның гаилә фермасы ныклап аякка басып килә. Саба Күкмара Мамадыш яшьләре район сәхнәсен шаулатты. Бездә Шаяннар һәм Тапкырлар клубы Төньяк лигасының ярым финал уеннары үтте. Ә хәзер барсы турында да тулырак. Кичә район хакимият йортында Бердәм Россия сәяси партиясе Саба җирле бүлекчәсенең 17нче конференциясе булды. Оның ішінде Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Геннадий Глушков катнашты. Партияның җирле бүлекчәсе башкарма директоры Фәрит Зарипов доклад белән чыкты. Яшь гвардиячылар башлыгы Айнур Халиев ел дәвамында алып барылган эшчәнлеккә анализ ясады. Соңыннан Бердәм Россия сәяси партиясына район буенча яңа әгъзалар кабул ителде һәм республика конференциясына делегатлар сайланды. Бөек Ватан сугышының тере шаһитләре сафы елдан-ел кими, исән-сау гомер кичерүчеләр дә инде бик өлкән яшьтән. Шәмәрдән авылында яшәүче ветераныбыз Биктимир Ибрахимов шөкер әле үзен яхшы хис итә. Бу көннәрдә ул үзенең 95 яшьлек олуг юбилейын билгеләп үтте. Шәмәрдән авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Биктимир Ибрахимовка 19 октябрь көнне 95 яшь тулды. Аны гомер бәйрәме белән Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, җитәкчеләр, Шәмәрдән лицее укучылары тәбрикләде. Биктимир бабай һәркем белән бик теләп аралашты, бүләкләргә дә күңеле булды. Кеше гомеренең иң матур чоры яшьлек. Биктимирның яшьлеген исә Бөек Ватан сугышы урлый. Ул Ленинград фронтында фашистларга каршы сугыша һәм авыр яралана. Мен Саба районы Түбән Шарат авылыныкы 1942 елны бірінші май күнінде кеттер Шәмәрдәнгә ат белән. Шәмәрдәндә утыртып, приза утыртып безне алып киттеләр. Кая барасын белмибез әле. Алып барганнар икән Агырзыга. Агырзыда без 10 көн яттык та мен. Шуннан мен 11 көннән чыккан китәргә дә ул көнне китеп булмады. 11 көнне җибәрделәр поезд белән. Безне җибәрделәр мен бары белән Ленинградка. Ленинградта нетеп шул окружен дигәндә Ленинград. Шунда мен азрак Ленинградны саклап, шунда араны булып кайттым мен. Сугыш яраларыннан азмы күпме төзәлеп туган якларына кайтканчы аны үлем хәбәре авылга килгән була инде. Биктимир солдат үлемгә үч итеп туган якка кайта да эшкә җигелә. Аның хезмәт кенәгәсендә бер генә Шәмәрдәндәге нефтебазада эшләү турында гына язу бар. Биктимир абыйны олы юбилей белән тәбрикләргә Төбәк авылында яшәүче сеңлесе Минҗихан Зәйнуллина да килгән иде. Әйбәт булды инде, әнә шу үзе кул кеше белән эшләде инде. Барсында әнә шу әйткәндәй Балта стасы да булды инде, эшләде иендә. Биктимир абый тормыш иптәше Мәхрүсә апа белән матур тигез гомер кичерә. Үзләре кебек тырыш балалар үстерәләр. Әти безнең бик олы хөрмәткә, мактауга лаеклы кеше дип әйтә алам. Сугышның авыр елларында әниебез белән гаилә кылып, менә безне иш баланы үзләренең үрнәгендә әхлак тәрбиясе дәген, хезмәт тәрбиясе дә күреп үстек инде без. İşimizde biz işimizde şurada tırmışlı itip, ulu tırmışlarga jatıp, motor tanış, tatlı aile bulup yaşadık indi. Eniler de bik, eti de bik tırış buldular. Min anı indi genalardan kiledir deyip de öyleyim. Benim nesilden kiledir deyip de olay da ne ol bizden bik demek ki tortmadı, orak içmedi, gel hizmette buldu indi. Bik aның хезмәт кенәгәсендә шул бер генә юл инде әтинең. Эш алыштырып, эш ташлап йөрмәде. Гел шушы без үскәндә дәген, аннары без кул арасына керә башлагайста хезмәт итеп, безне дә эшкә өйрәтеп инде малайларны даган. Гомер буе әти белән бергә яшәдек. Бер-беребезгә менә аның шатлыкларын бергә кичереп яшәдек. Шушы көнгә хәлле. Әтигә бик зур рәхмәт. Әти мине үзе белән гомер буе малай вакытта укый башлады инде.
Ул кешене өйрәтте, ухалды арбасын тартырга өйрәтте. Утын кистек гомер буе. Биктимир абыйның балалары біз бик бәхетле, әле дә әти дип әйтә алабыз диләр. Оныклары да шундый бабайлары булу белән горурланалар. Оныгы Айсылу бик матур торт та пешереп алып килгән иде. Мин бабайның иң кичкенә оныгы булам. Һәм инде аның бүтән оныклары үзләренең тормышларын кырдылар. Бабай шуларны күрде, мине дә кияүгә биргәндә, бабай исән сау булсын. Һәм инде минем балаларны да күрергә язсын аңа. 90 яшьлек юбилейында бабайга мин теләгәнем, ул вакытта мин кияүдә түгел идем әле. Безне менә кияүгә бире, безнең балаларны да күрергә язсын дип, менә Аллага шөкер, мине кияүгә бирде. Менә безнең кичкенә улыбызны күрергә насыйп булды аңа. Ул Аязын бик ярата. Менә без киткәндә дә инде бабай елап безне затып кала. Менә шулай иттереп, бергә матур итеп яшәргә язсын. Аңа инде киләчәк тормышында да сәламәтлек, бәхет, безне, балаларны, ныкларны, ныкчыклар янәшәсендә тагы да яшәргә язсын. Юбилярны котларга Шәмәдән лицейның юнармия хәрәкәте активистлары да килде. Алар өчен тере тарих, Бөек Ватан сугышы ветераны белән очрашу үзүк зур әһәмияткә ия булды. Биктимир Ибраһимов балаларының, оныкларының игелеген күреп, күңел җылысын тоеп яши. Бөек Ватан сугышы ветераны буларак та ул айрым бер ихтирамга, хөрмәткә лаек. Олан-Елга улында яшәүче София Паяхина да Россия Федерациясе президенты Владимир Путин исеменнән котлау открыткасы кабул итеп алды. Шушы көннәрдә ул үзенең туган көнен бәйрәм итте һәм өендә газиз балалары белән бергә районнан килгән җитәкчеләр белән очрашты. Безнең хәбәр. Күзләрдә бәхет ышкыны, күңелдә әйтеп бетергесез шатлык хисләре. Олан-Елга авылында яшәүче София Паяхинаның шундый тәэсирле көннәре бүген. Үзенә һич кенә дә 90 яшь дип уйламаса да, еллар аны шушы датага китереп җиткергән. Әнә бит өйе дә гөрләп тора, янына якыннары, газиз балалары, онык-оныкчыклары җыелган. Ни дисәң дә 90 яшь зур тантана. Үзем әйбәт хис итәм. Малаем семьясында торам. Башта үзем дә тордым. Бәгәйбәт карыйлар. София апа үзе турында мин тормышның төбеннән күтәрелдем, күрмәгәннәр калмады дип сөйли. Сугыш елларының авырлыкларын әле дә яхшы хәтерли. Мин бик күп авырлык күрдем сугыш вакытында. Сугыш ошлангачта әтием үлде. Аннары миннән оглы 25 елга апайны окоп казыргап киттеләр. Шундан ул бер ай окоп казып кайткач, Казанда улы кызым Казанга киткән, ФЗОга язылып. Шуның янына барам дип китте. Хәзер шуның янына барам дип китте. Ул авырта башлаган. Тиф белә. Әнине чакыртып алдылар. Тизрәк килеп җит, мин Ниса үлә дип. Әни янда барып, апайны больницага салып, үзе кайтканда авыртып кайтты шул тиф белә. Заман афәте тиф шире София апаның әнисен караңгы гүргә кертә. Ул сеңлесе белән 80 яшьлек әби тәрбиясендә кала. Алар сынмыйча, сыгылмыйча үз көннәрен үзләре күреп шынагып үсәләр. Яшьтән Казанга чыгып китә, анда хәрби заводта эшли. Һәм сугыш беткәч, шушы авыл егете Әхмәт белән кавышып гаилә коралар. 5 бала, 4 улга, 1 кызга гомер бирәләр. Әхмәт абый сугыш ветераны, авылда бик дәрәҗәле кеше була. Ирек колхозында рәис, агроном, парторг вазифаларын башкара. Кызганыч, сугыш яралары үзенекен итә. Ул 87 яшендә 2003 елда бакыйлыкка күчә. Мәхәббәт җимешләре 5 баланың икесе шулай ук гүр ияләре. Без әти белән игә 5 бала булдык инде, 4 малай, 1 кыз. Кичкенәнем, икенче абыем, алар вафат булды инде яшьтән 60 яшьтә. Некәш тагы кичерәге. Хәзер төп йорттан үзе генә калды, без чиратлап кайтып карыйбыз инде әнинең киленнәре, малайлары. Рушания апа гомеренең 35 елын Әрмәнстан җирләрендә үткәрә. Шунда кияүгә чыга ул. Туган җирләренә кайтканына 9 ел булган. Хәзер Сабада яши. Олан-Елгага әнисе янына еш кайтып йөри.
Әни тағы да яшәсен, сау сәламәт булсын. Без кайтып әнине күреп сөенеп торыйк. Тағы да яшасын деп әйтмәйін. Әле яшәргә ясын. Дөньялар әйбәт. Азат абый София апаның беренче баласы. Казанда яши. Үзе дә бүгенге көндә бабай, 4 оныгы бар. 7нче дистәмә таба баруыма карамастан, һаман да әни янында үземне кечкенә малай итеп, хис итеп, рәхәт тойгылар белән яшим ди ул. Еш кайтабыз. Ну, айга 2 мәртәбә кайтып киләбез инде обязательно. Әни инде аны янында балачак кебек хис итәсең үзең. Әни берәү генә бит инде. Аны янына утырып кочаклап алсаң, ул үзе дә эреп китә инде. Әни исән-сау булсын, самое главное. Тормышлары тыныч булсын, балалары кайтып, әнине яратып, ихтирам итеп йөрсеннәр. Азат абый бәхетле ир, язмыш ана яхшы хатын белән бүләкли. Башкортстан кызы Мәфрүзә белән инде менә 41нче елларын кулга-кул тотышып алга баралар. Сабаякларын беренче кияүгә чыкканнан көндән якын иттем. Шуның хәтле үз авым шикелле, үз әнием шикелле, үз йортыма кайткан шикелле кайтып йөрим менә бүгенге көнгә кадәр. Бик яраттым. Иптәшем дә, Азатым да бик әйбәт. Бу гаиләдә бөтенесе әйбәт. Барсы да әйбәт итеп тәрбияләгәннәр балаларын, акыл итеп. Рәхмәт яусын әнигә, яшәсен әле тагын безне шатландырып. Әнием, кайнанам дип әйтәсе килми, әнием дип яшәдем 41 ел буена инде. Әниебез бик әйбәт. Балаларыбызны үстереште, бик күп киңәшләрен биреп, гел кайтып йөрдек инде аралашып. Алар безгә әтисән чагында киләләр. Әниебез бик әйбәт кеше инде. Менә хәзер 90 яшь дип әйтәсе килми инде. Никадәр генә 90 яшькә ышанасы килмәсә дә, София апага бүген 90 тулды. Аны котлап районнан җитәкчеләр дә килде. Сезгә чын күңелдән юбилеегыз белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык телибез. Балаларыгыз белән тыныч гомер итәргә ясын бергәләп. Бусы Кремльдән сезгә котлау. Путинның котлавы. Бусы безнең Рәисул Галиштан менә шуны матур гел. Үзегез шикелле матур. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Коттусов София апага рәсми котлауларны бүләк күчтәнәчләренә тапшырды. Җирлек башлыгы Радик Хайретдинов та әбине бәйрәме белән котлап тәбрикләде. Авыл мулласы Фарсил Зайнуллин кулыннан юбилярыбыз Коръән китабын кабул итеп алды. Әниме, бүләк итеп бирәм. Менә шушыннан аерылмасаң, әйме? Йөзгә яшәрсең. Әле башта 95 яшың уздырабыз, алар бисәйме? Ondan sonra 100 yaşın uzdurabız, değil mi? Herif şu Kur'an'dan ayrılmasan, 100 yaşarsın yani. Туган көн котлаулары әнигә тагын да озын гомерләр теләп яңгырады. Әни булганда туган нигез ямьле һәм ашлы. Монда аларны көтеп торыр кеше бар. Бу йортта 11 онык, 18 оныкчык нәсел дәвамчылары булып тәрбия ала. Сарык малы табышлы райондашыбыз Рафаэль Павлов гаилә фермасы булдырып, нәкъ менә шушы тармакта эш башларга карар итә. Республика җитәкчелегендә кече һәм урта эшмәкәрлекнең бу юнәлешенә соңгы елларда 100 белән борылды. Теманы Гөлшат Галиакбарова дәвам итә. Авылларда гаилә фермасы ачучылар хәзер бер-берсен дә гаҗәпләндерми. Тәвәккәлли алганнар, үз көченә ышанганнар, дәүләт ярдәменнән баш тартмыйча мөмкинлекләрен сынап карый. Курсабаш авыл җирлегендә Рафаэль Павлов гаилә фермасына нигез салуның башлангычында нәкъ менә тәвәккәллек. Мин бу идеяны инде беренчедән хәзер иләрдә бер 10 ел куян тавык чебешләр белән маташканнан соң булай итеп булмый икән, 15 сутый җирдә дип әррәк мал белән шөгыльләнеп булмас микән дип уйга килде дәген администрациягә Кудусов Илнур Илдусович ягына төштем инде. Ул инде бу идеяны минем мәйтәм берәр җирдән җир алып, шулай итеп сарыклар асрап булмас микән дигәч, бу идеяны бик хуплап алды инде. Җир алырга уйлагач, Курсабаш авыл җирлегенә килә ул. Башта Ишилә авылы тирәсендәге җирләрне карый, соңыннан исә Югары Утар авылы янындагы тау битендәге җирләрне ошата. Комиссия куплаганнан соң төзелеш эше башланып китә. Сөйләшеп утырып, шуннан кай җирләрдән җир аласың килә соң дигәч инде, мин әйтәм, Курсабаш Утар тирәләреннән булмас микән дигәнем инде. Шуннан соң ярар әйдә, Айзатка звонить итәбез дип, Айзат белән мине очраштырды инде ул. Курсабашның авыл башлыгы белән. Шуннан соң Айзат тагын рәхмәт шөкере әйдәле Рафаэль абый әйдәле дип күтәреп алды да бу идеяны.
Башта Шиле авылына бардык инде, карадык. Шиле авылын анда инде экология буенча елгада турак түзәргә урын тарырак. Шуңа күрә нигә әйтәм Айзат, утар җирләре ничегрәк соң безнең менә бу юл өстендә югары утарда буш бит дигәч, әйдә барам дип күрсәтеп, компьютердан карталардан карап урыннарын, нинди кайсы урыннар буш икән, менә шушы җиргә терәлеп калдык инде. Шуннан соң Гасимов Рауль Мубаракичлар комиссия создавать итеп, комиссия килеп тикшереп, шушы урыннарны карап, давай эшли башла дип, шушы урыннарны арендага алып, оформлять итеп эшләдек тәген 16-нчы елны, 17-нче елга чыккач инде грантта катнашу мөмкинлеге булды. Шуннан тоже Илнур Илдусович инде Айдар Рафаэль абый катнаш дип, шулай итеп грантта катнашып, менә миллионнан артык акча оттым инде. Шуның белән шушындый фермалар җитештердек. Сарак инде ул безнеңчә элек-электән әйтеп килеш, сарак инде ул бәрәкәтле мал дип әйтәләр. Мулла абзыйлар да элек әйтәләр инде аны бәрәкәтле мал дип. Чөнки бит инде хәзер һаман дин дибез инде. Курбан гаетләренә бик күп сараклар чыгалар бит инде. Тукта шулай дип кешегә дә ярдәм булыр, бу тирәдә генә булмагач, шул сарык дип тотынган нәрсә инде ул. Бу тирәләрдә, якын тирәләрдә генә юк бит. Бу Романовский токымны алып кайттым Оршада, Шиле авылынан. Анда Орша районында тоже Шиле авылы бар икән, Тукай авылы дип әйтәләр бу гайынданы. Шунда интернеттан карап инде Рәшит дигән кешегә барып, шуның бәяләрен сөйләшеп, мин инде өйдә вакытта ук эш буаз сарагап кайткан идем 16-ның март айында. Абзарларыгыз әле булай яхшы итеп төзелгән идеме, юкмы? Инде беренче узган ел инде 1 октябрьдә сарык булган сарыкларны алып төшеп инде, шунда берничә сарыгым бар иде. Өйдә үстергән инде бәкәйләре белән шушы ферманы грант тотканнан соң август айында инде акчаны бирә башладылар дип әйтик инде, ул диге кулга бирелә торган ни түгел бит. Кагаз белән генә йөри торган акча. Шуннан материалларны, договорлар төзешеп, Теләшә районында төзелеш материаллары базасында договорлар төзешеп, шундан материаллар выписывать итә башладым инде. Бу казначейство аркылы шушы материалларны шушы җиргә алып кайтып, шушы үземнең хәзерге бүгенге көндәге охран малаем күз-колак булып торып инде шунда, потому что монда бүтәнчә булмый. Шулай дип әкренләп үзем тотына башладым да, менә августта тотынган 1 октябрьгә эшләп чыктым да, сарыкларны бикләп кайтып киттем 1 октябрь көнне. Бу абзар инде бүгенге көндә безнең инде 10-га 12 общий күләмдә 600 квадрат метр. Менә инде шушы бер өлешендә 2 бытовой помещение эшләдем инде. И 12-гә 4 итеп радильный эшләдем шушы пишмагында. Ансы инде 2 катлаты, 2 кат утеплительләр белән эшләнде. Жылылыкка туры килә. Аллага шөкер, кышкыны шунда бәкәйләде инде сарыклар. Сарыклар асрау өчен торак төзелгәч тә Рафаэль абый берничә баш мал белән кышлату чорына керә. Авырлыклар күп була, ләкин ул аларның вакытлыча булуына ышана һәм алга карап эш итә. Романовский токымлы сарыкларны киләчәктә дә үрчетергә кирәк дигән нәтиҗәгә килә. Кулга ияләндерергә авыр кургак булсалар да Рафаэль абый Романовский токымлы сарыкларны яхшы дип таба. Булар инде Романовский сарыклар инде ул үзебезнең российский порода сарыклары инде. Ярославль ягыннан төп чыгышы, Ярославль ягыннан 1840 елны барлыкка килгән сарыклар. Моның ите бик тәмле инде, теге җоны бик озын түгел, булар инде бик пычрак сарыклар түгел бүгенге көндә әйтик. Шул ите тәмне аркасында асрыйм мин буларны. Бу ак тамгалары инде бүгенге көндә Романовский сарыкның ничек дип әйтим, теге барлык билгесе башындагы менә шул чын Романовский сарыкларның 4тән 1 өлеше маңгаенда ак булса, бик чиста була, или башы капкара булырга тиеш инде. Артык-пыртык теге аклары күбрәк нитсәләр инде племзаводларда браковайта. Безнең әле племзаводка барырга ерак. Бүгенге көндә әле пока ярап тора шушындыйлар да. Бүгенге көндә сарыкларның баш саны 60-ка җиткән. Сарык йонын алу машинасы да алынган. Йонның килограммын 35 сумнан саткан да. Ансы бензинга бик ярап куйды дип көлә ул. Үзенә ярдәмгә бер егетне дә чакырган.
Рафаил абай быйыл кышкы чырга тыныч күңел белән керә. Ут кертелгән, су скважинасы казылган, ашлыкны да тегермәндә тарта. Пешән саламнарны да мул итеп әзерләп куйган. Бу пешәннәрне инде фермерлар белән алдан сөйләшеп, фермерлар инде тоже бик хуплап алдылар пешәннәрне урнаштырасы да бар, менә якын гына булды. Давай дип, икенче покостан булыштылар, ярдәм иттеләр фермер малайлар. Кайсысында акчасын көтеп тордылар, шунда кайсысында ничек, кайсысына бәкәйләр бирдем. Менә шулай итеп, пешәннәрен дә, саламнарын да, ашлыкларын да шулай итеп аларның ярдәме белән җитештердем инде булды. Бүгенге көндә инде безнең средний рулон бара. Бер сарык башына средний бер рулон дип әйтәләр инде. Теге кагаз буенча инде бер кышка инде. Шуңа күрә бүгенге көндә общий тюковойлары белән бергә 60-70 рулон, почти 70-ка якын рулон әйбер бар инде шушында. Рафаил абыйның арендага алган 8 гектар җире бар. Ул шунда эшчәнлек алып бара. Гомумән, гаилә фермасы оештырга теләүчеләр белән без хезмәттәшлеккә әзер ди Курсабаш авыл җирлеге башлыгы Айзат Гыймадиев. Без инде аңар ширәгел әйтеп киләйек инде, халык белән сөйләшүләр була, җыеннарда да әйтәйек. Әйдәгез, мондый мөмкинлекләр булганда кулланып калыгыз. Хөкүмәт һәр вакытта була ярдәм кулы сузмас, финанс мәсьәләләре буенча да гел ярдәм итеп тора. Менә хәзер күпме программалар эшли. Вакытында эш башлап калыгыз дип гел кызыксындырып килдек, ләкин кысаларча каршы үзебезнең җирлектән безнең алай кызыксынып, менә шынлап торып эш башлап җибәргән кеше бүгенгә кадәр юк әле. Шушы көннәрдә менә яңадан безнең тагы бер кызыксынуыбыз кешебез барлыкка килде инде. Тоже шулай ук алардагы сарык тәрбияләп булмас микән дип йөриләр. Шушы көннәрдә без районнан комиссия көтәбез инде. Шушы гаилә фермасы төзергә җир бирү мәсьәләсен хәл итәр өчен. Шәт алар да килеп инде безгә уңай җавап биреп китәр дип уйлыйбыз һәм алга таба менә бу гаилә фермасын башкарып чыккан шикелле ул кеше дә инде тырышып башлап җибәрер. Чынлап та инде бу бик җиңел эш түгел. Авыл хуҗалыгының кайсы тармагында да хезмәт җиңел түгел. Тырышлар гына уңышка ирешә ала. Рафаил абый кебек үзен җирдә хуҗа итеп туючылар, үз кешенә ышанганнар яңалыктан курыкмыйлар. Рафаил абыйның әле тагын планнары бар һәм аларның һәммәсе дә авыл хуҗалыгы белән бәйле. Җыр телле юморга бай аралашучан кешеләрне шаяннар һәм тапкырлар клубы үзенә тарта. Бу атнада район мәдәният йорты Саба Кукмара Мамадышның нәкъ менә шундый яшьләрен бер сәхнәгә җыйды. Бездә Төньяк лигасының ярым финал уеннары үтте. Саба район мәдәният йортында узган КВН уенында Саба Мамадыш Кукмара районы командалары көч сынашты. Уенчыларны Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов тәбрикләде һәм КВНның алга лигасында 2нче урынны яулаган Саба җыелма командасын бүләкләде. КВН кызыклы мавыктыргыч уен булса да, ул иң беренче чиратта акыллы һәм тапкыр кешеләр уены. Һәм Татарстан Республикасында соңгы елларда КВН хәрәкәте үсә, яшьләр дә күбрәк тартыла башлады ди Татарстан Республикасы КВН уеннарының программа директоры Радик Ганиев. КВН играют школьники, студенты, и вот лига чемпионата КВН РТ, она для этого и создана, чтобы играли и дети, и студенты, которые начинают только, профтехи тоже. КВН идет вперед, как бы нарастает обороты. Конечно же, в планах у нас собрать сборную на фестиваль в Сочи к Маслякову и добиться успеха, потому что еще ни одна команда с Казани не добивалась высот, чемпионства. У нас вот такие грандиозные планы. Развито в Альметьевске, развито, конечно же, в Казани, развито где еще? В Челнах развит КВН. В Сабах вот только начинаем развивать это движение и хотим, чтобы здесь тоже был развит КВН, чтобы дети и школьники, и студенты тратили свое время на написание шуток и постановки этих шуток, чем на что-то другое. КВН уеннарының Саба районында үтүдә һәм анда безнең 4 команда катнашуыда сөйнешле хәл. Безнең инде оешманың да отделның да исеме яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге дип атала. Шуңа күрә без физкультура һәм спорт өлкәсендә даими эшләп барсак, шулай ук яшьләр белән эшләү өлкәсендә дә шактый байтак эшләнә. Аның менә бер направлениесе шушы КВН дип әйтергә кирәк инде. Менә бүген безнең район мәдәният үзәгендә клубында дип әйтергә кирәк КВН була. Бу КВН
республика күләм КВН. Монда безнең күрше районнарда килде. Моның инде шушы безнең республика күләм оешкан КВН берничә зонага бүленде. Бездә бүгенге көндә зона Север дигән өлеше үтә. Монда безнең шушы северный районнар, Балтач, Кукмара, Мамадыш, Орча кебек районнар катнаша. Бүген дә алар шушы безнең сәхнәбездә үзләрен күрсәтәчәкләр. Инде бүген ярым финал өлеше, монда җиңгәннәр безнең финал өлешенә үтә. И һәрбер зонаның җиңүчеләре шулай ук җыелып Казандамы, Сабадамы или республиканың башка төбәгендәме шулай җыелып үзләрен көчләрен сынашачаклар. Бу КВН безнең яз көне башланып киткән иде. Бетәчәк ел ахырында, декабрьләрдә. Шуңа күрә әле КВН сезонының уртасында дип әйтергә була. Алга таба да шушы үзебезнең күрше районнарның көчләрен белеп, үзебезнең дәрәҗәне аңлап, алга таба да әзерләнеп, инде чыгыш ясаучыларга мин финал өлешләрендә дә уңышлар теләр идем. КВН уены башланып киткәч тә һәр команда үзләренә генә хас булган үзенчәлеге белән тамашачыны тиз яулап алды. Һәрбер команда үзләрен, сәләтләрен, шуклыкларын төрле миниатюра, кызыклы, җырлы, биюле, көлкеле чыгышлары аша күрсәтте. Һәр кайсы бүгенге тормышыбызда булган кимчелекләрне, кискен проблемаларны чагылдырырга тырышты. КВН уены хәзер авыл мәктәпләрендә дә популярлаша бара. Мин инде бәләкәй яктан КВНда уйный башладым. 4-5 ел була инде. Безнең команданы әле 3 кенә ел итә оешып бетте. Безнең командага инде 2 ел. Без инде 2 ел уйныйбыз. 4 уен инде булды безнең. Менә бу 4нче инде уен безнең. КВН уены сәламләү һәм разминка турларыннан торды. Тиз арада кайтарылган түгел, ачык җаваплары белән уенның беренче минутыннан ук Саба аграр килияте жюрины да тамашачыны да үзенә җәлеп итте. Кечкенә Мәликә дә Сабаның сәләтле балалар мәктәбенең Число Пи командасына финалга чыгарга ярдәм итте һәм әлеге командаларның Казан шәһәрендә 27 октябрь көнне үтәчәк финалга чыгуына беркем дә гаҗәпләнмәде. Мамадыш, Кукмара командалары да уенны Казан шәһәрендә дәвам итәчәкләр һәм 21 команда арасында үзләренең шын КВН командалары икәнен исбатларга тырышачаклар. Сезне игътибарга әзерләгән хәбәрләр менә шулар иде. Вакыйгаларның нинди борылыш алуын киләсе чыгарышларыбызда күрерсез. Саба докуннары телевидениесен кыска вакытлы рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.